22 декабрь көне ер йөзендәге иң кадерле кешебез, терәгебез, яраткан тормыш иптәшем, атайыбыз, улыбыз, кияүбез Рифат Ирек улы Аралбаев үзенең 35 яшьлек юбилейын билдәләй итеп язалар безгә был котлау сәламендә. Кадерле без, сине ихлас күңелдән матур юбилейың менән тәбрикләйбез. Сиңа аят күк йөзе, кырыс тайныклы сәламәтлек, кояштай якты, озын гомер, сикһез шатлыктар теләйбез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмсыл, кадерләрдән кадерле һин, изге күңелле кеше, гаиләле хәстәрлекле, горурланырлык атай һәм тормыш юлдашы. Киләсәктә лә шулай асык йөзле, улы йөрәкле булып кал. Килер көндәреңдә лә балаларыңдың шатлыктарына күмелеп, кадер хөрмәткә төренеп яшәргә ятһын. Барлык уй-хыялдарың тормышка ашһын, уйлагандарың алдыңа килһен, йөргән юлдарың уң булһын. Котлы булһын туган көнең, озак яшә, бул һин бәхетле, яныбызда һин булганда гына табып була улы бәхетте. Өметле һәм шат булһын гомерең, күзләреңдә нурлар һүнмәһен, бүгенгеләй шат елмайган йөзең кайгы сатқылары күрмәһен. Хөрмәтле Рифат Ирек улы, тормыш иптәшегез Илүзә, улдарыгыз Рияз, Ринальдтың изге кайнар теләкләренә кайнагыз Раушания Шәрипова, ата-әсәйләрегез Ирек һәм Фәрдия Аралбаевтар да кушыла. Юбилейгыз котлы булһын, барлык уй-хыялдарыгыз тормышка ашһын. Сандугашта барын тапмый, талларга оя кырмый, мәхәббәт улы кабынырга рөхсәт сорап тормый. Йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына кердең. Йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына кердең. Каян таптың ачкычларын йөрәгемнең түренә, ике бергә төшеник без мәхәббәтнең серенә. Йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына кердең. Йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына кердең. Йөрәк үзе кабул итә, үзеңә тиң булганны, әллә каян сизә бит ул, дөрес белән